Башлыйбыз әйдәгез. Безгә бүген менә шулай иттереп куям мин аны, сезгә дә күренсен өчен. Шулай э, төсле кәгазь яки картон. Минем э, кызгылт сары төстә. Э, ак, кара, Э, гөмбә өчен берәр нинди тагын төсләр кирәгәчәк. Кирәк булачак, әйе. Шуның өчен без башлыйбыз. Башта нәрсәдән э, гәүдәсен ясыйбызмы, башынмы? Безнең башта безнең э, тиенебез ике конустан тора. Менә бер конус аның койрыгы өчен, икенче конус аның гәүдәсе өчен. Монда инде безнең менә шундый түгәрәк цилиндр формасы. Димәк, башта без койрыкны эшлибез, аннан соң гәүдәсен эшлибез. Менә монда очын җилем белән ябыштырырга кирәк. Сыйлыбыз да һәм ябыштырып куябыз. Яхшылап сыларга кирәк, ычкынмасын, шулай бит? Әйе. Менә шулай Сез дә җилемне алыгыз, дуслар. Менә минем бер конусым әзер. Менә мин өчен генә, өчен генә ябыштырдым. Ике конус кирәгәчәк безгә. Берсе гәүдәсе өчен, берсе койрыгы өчен. Шулай ук А4 форматында Катырга алабыз. Һәм аны койрыктагы кебек ябыштырабыз, шулай бит? Әйе. Һәм аларны ябыштырып, Әйе, әзерләп, әзерләп куябыз. Хәзер Инзилә бездә ясап бетерә дә. Безгә ул конусның, менә бер конусның э, э, кирәкмәгән якларын кисеп алырга кирәк. Менә шулай итеп алабыз да. Әйе, менә бу очлы, әгәр дә кемдер очлырагы калган булырга мөмкин. Туры иттереп кенә кисеп алабыз. Әзрәк кәкрерәк китте ахрысы минем. Ярар, хәзер үзем дә турайтам. Менә булды. Бу безнең рожок мороженое ашаган булды. Менә аның гәүдәсе әзер була. Безнең бу гәүдәсе булачак. Менә шундый гәүдәсе. Ә менә монда аның койрыгы. Койрыгы, э, мини койрыгын менә шулай итеп ябыштырачакбыз без аны. Койрыгын астын менә монда әзрәк кисеп алдым, чөнки туры басып торыр өчен безнең э, тиенебез э, турырак бассын өчен. Шуның өчен менә бу икенче конусның икенче ягын кисәбез, астын кисеп алабыз әзрәк. Зур түгел, күп түгел, менә шулай очларын гына карагыз. Әгәр дә э, клей начар тота икән, тагын ябыштырып куегыз. Булды, әйбәт. Менә шулай иттереп без аны хәзер ябыштырачакбыз бер-берсенә. Менә э, бер конусның бер ягыннан бер сызык сызабыз, сызык сызмыйбыз, ә җилем белән генә йөртеп чыгабыз менә шулай иттереп. Сылыйбыз да яхшы иттереп кенә. Жәлләмичә генә. Инзилә, әйе, дөрес. Менә аның аскы ягы ычкына ярар, ансы, аннан соң без барыбер кулларны куярга кирәк безгә, башын эләктерергә кирәк, шуның өчен мин калдырып торам аны. Әзрәк кипсен. Кипсен, тотып тормыйбыз. Балданнан куеп торабыз. Хәзер безгә эшләргә кирәк башын, кулларын, колакларын. Һәм монда шундый кисточкалары. Так, хәзер әйтәм безгә ничә сантиметр кирәгәчәк. 7 сантиметрлар булса, әйбәт булыр. 20, 22. Әйдә, 22 сантиметрга 7 сантиметрлык туры почмак кирәк безгә. Менә шундый 22 сантиметр һәм 7 сантиметр. Менә шулай иттерәбез. Уртасыннан менә безгә бер 2 сантиметр кисмичә генә калдырырга кирәк. Ә менә бу э, почмакларын менә шулай иттереп әйлән әзрәк э, йомшартып якларын куярга кирәк. Менә күрсәгез әгәр дә. Менә минем хәзер туры почмактан менә шундый арка формасы килеп чыгачак. Ләкин менә бу җирендә мин кисмичә генә калдырам. Борын җире була ул. Борынын кисмибез. Менә хәзер почмакларын кистек. Менә шундый форма килеп чыгарга тиеш безнең. Әйлән э, цилиндр формасы безгә ясарга кирәк анардан. Аннарсын мин аны башына эләктерәчәкмен менә бу җиргә. Менә шулай иттереп. Әз генә бер сантиметрга кадәр генә җилем сылыйм. Шулай ук башына да җилем сылыйбыз менә бу җирендә. Эченнән. Эченнән, тышыннан. Һәм менә бу ике конус тоташкан җиренә аны эләктереп куячакбыз менә шул җирләрдә. Әзрәк башы чыгып торсын. Димәк, менә шулай әйбәт. Менә инде башы да күренә башлады. Без аны кечерәк ясыйбыз. Шулай ук ике туры почмак кирәк башта безгә. Минем менә бая калган 20 сантиметрлы тасма, 20-гә 7 сантиметрлы тасма. Кисәм дә. Мин аннары без аларны кыскартабыз хәзер. Менә минем 3 сантиметрга ничә булыр микән монда? 3 сантиметрга хәзер әйтәм. 11. 12-не алып әйдәгез, чөнки без аны барыбер түгел әтәбез хәзер. 3 сантиметрга, 3,5 сантиметрга, 10 сантиметрлык ике туры почмак кирәк безгә. Кызыклы гына итеп кулларын. Әйе, мәшә картонны әгәр дә катырак әзрәк әйләндерсәң, менә шундый формада килеп чыгачак. Менә куллары ябыштырабыз. Әйе, кулларын менә шулай иттереп ике яктан гына, бер яктан. Әзрәк кипсен. Куллары төрле төрле урында булды. Әйе. Бераз гына урынын. Әзрәк төшерәбез, әйе, төшерә кирәк. Аннан соң без аны бер-берсе белән тоташтырабыз аны. Так, булды бусы. Ә, тиеннәрнең ничә төре бар дип уйлыйсың, Дилә? Аларның күптер инде, Руфия. Әйе, санап та бетереп булмастыр. Утызлап, кырыклап Ә. төре бар икән. Күз алдына китерәсеңме? Һәм алар безнең тиеннәр җир йөзендә 50 миллион ел элек барлыкка килгәннәр. Һәм бер дә үзгәрмәгәннәр. Һәм шул килеш Динозаврлар кебек бит инде алар. Әйе. Бик күптәннән. Так, ә менә шундый безнең куллары килеп чыкты. Менә шулай итеп анарсын без аны бер-берсенә тоташтырачакбыз бер-берсенә. Тик-тик. Тик-тик. Безнең хәзер ясарга калды менә аның койрыгына менә шундый, ә күзләрен, орнаментларын, әзрәк менә кисточкаларын, борынын, тәпиләренә тырнакларын. Тырнакларын. Әйе, менә инде аларның, әйе, менә хәзер башта инде ак кәгазь алабыз да, аның менә койрыгына һәм колакларына ак төсне. Әйе, ак төсне кушабыз хәзер әзрәк. Шулай ук менә бер тасма кирәк безгә. Бу колаклар өчен, шулай бит? Әйе, колаклар өчен. Без менә 2 сантиметрлык, 2 сантиметрлык киңлегендә мин аны әшә берничә бер-берсенә тоташтырам да һәм кисәм. Һәм алар минем сразу берничә штук килеп чыгачак. Менә шундый шаблон кебек әйбер. Тамчы, тамчы кебек ясыйбыз. Зуррак тамчы гына булачак. Койрыгына бу. Әйе. Менә шундый тамчы кебек. Ничәү кирәк була безгә ул белән? Өчне, әйе. Өч тамчы. Өч тамчы, әйе, бу койрыгына була. Ә кечерәкләрен ясыйбыз, ансы колакларына була. Мәсәлән, менә шундый кечерәк тамчы гына формасы. Аларны безгә дүртәү кирәк. Аларны күбрәк булса ярый. Әйе, күбрәк булса ярый. Димәк, хәзер менә шулай иттереп. Менә шундый тамчы формасы кирәгәчәк безгә. Без аны койрыгына ябыштырабыз, чөнки бит ул э, э, тиеннәрнең бит барлыкка килә кышка таба шундый Тамгалары. Әле тиен төнлә дә яхшы күрә икән. Караңгыда да. Шундый үзлегенә үзлеге бар икән аның. Ул караңгыда әйбәт күрә. Һәм адашмый да инде. Яшереп куйган ризыкларын әйбәт таба. Әйе. Менә монда өч тамга булды. Тагын Кечерәкләрне генә ясыйбыз, алары колаклары өчен булачак. Килеп чыга микән безнең? Нәзилә тырыша, колакларын ясый бугай. Нәзиләнең бөтен нәрсә килеп чыга. Менә безгә кемдер тагын кушыла. Димәк, менә хәзер койрыгына менә шундый өч тамга Менә безнең кушыл, яңа кушылган кешеләргә тиз генә аңлатып кит әле, зинһар өчен. Нәрсә, бер ике Безнең э, безнең төлке түгел бу, тиен. Икенче юлы төлке ясаячакбыз. Минем чөнки менә аның төсе гел төлке төсе кебек. Әйе шул. Безнең шундый э, тиен килеп чыга, без аны ике конустан ясадык. Башта э, ике конусны ясыйбыз да бер-берсе белән тоташтырабыз. Конусның безнең А4 форматындагы картоннан, әйе, без аны менә бөгәбез дә ябыштырып, очларын гына ябыштырып куябыз. Аннан соң башы менә шундый цилиндр формасында, менә шундый. Әйе, колакларын без ябыштырдык, кулларын. Һәм менә шундый хәзер тамгалар ябыштырылачак без койрыгына. Менә шулай итеп ябыштырып куябыз. Менә бер булды. Һәм инде безнең күзләре, борыны, тырнаклары, колаклары гына, колакларына чуклар гына эссе кала. Әйе, әйе, менә шулай. Менә ике. Менә миңа да бу төсе күбрәк ошады. Әйе, бу күренеп тора. Чынлап та кием килеп тора, әйе. Менә шундый. Менә шундый, менә шундый ул. Хәзер без аның тагын колакларына да шундый тамгалар куябыз. Аларның бит менә шундый ак төстә дә ясаячакбыз. Менә. Чын, чын кием кебек. Чып-чын. Менә бу яктан. Менә шулай иттереп. Менә кара инде матур. Килеп чыга име? Сайлый аласыз. Менә мондагы безнең әзер булган зәңгәрдән. Әйе. Безне шулай ук менә хәзер алам да түгәрәк ясыйм. Ул түгәрәкне борын җиренә генә ябыштырып куям. Бернинди дә авырлык, әй, авырлыгы аның юк. Менә койрыгын ясадык та, аның койрыгы койрыгының озынлыгын беләсез микән? Юк. Юкмы? Аның озынлыгы 2,5 сантиметрга, 2,5. Нәрсә 2,5? Койрыгының пушистый нике дигән. Йомшаклыгы, йомшак. Ә, йомшаклыгы. Йомшак өлеше. 2 сантиметр, сантиметр ярым. Менә шундый борыны кара төстә. Ул салкында менә шул койрыгының йомшагы белән төренеп, җылынып йоклый икән хәтта. Ә, димәк, аңа салкын түгел. Салкында җылыту ролен дә башкара икән. Ләкин беләсезме, без аны менә шулай итеп ябыштырып куймыйбыз. Без аны менә бер очын гына әзрәк бөклибез дә менә шулай иттереп. Менә бу җиренә генә ябыштырып куябыз. Чөнки һәм ул э, карап торган кебек. Әйе, әйе, аның өчен күзләре шундый әзрәк объемлырак булган кебек булачак. Менә шулай итеп Күләм биреп тора. Әйе. Күләмлерәк. Менә аның бер очын гына. Хәзер без э, менә ак төстә әгәр дә әзрәк. Кечерәк түгәрәгеме? Әйе, әйе. Ике тан кечерәк түгәрәк. Уртасына ябыштырып куябыз. Уртасына түгел, әзрәк э, күзнең кырыйрак җире. Кырыена куясың. Әйе. Тиеннәр хәтта үзләренең койрыклары белән бер-берсе белән аралашкан вакытта койрыклары белән сөйләшәр икән. Шулаймыни? Шулай дип язылган безнең китаплардан карадым, энциклопедиядән. Хәтта бер-берсен койрыклары аша аңлашалар икән. Кайда минем туганнарым, минем тиенкәйләрем? Тырнакларын шулай озын чагына тасма кебек кара төстә картоннан гына ясыйм. Әшәй токмач кебек кисәбез дә без аны. Менә мин кечкенә вакытта инде еш кына уйлый идем. Ничек менә чикләвекләр ашый бит инде ул, димәк. Әйе. Ничек аның тешләре авыртмый икән дип. Әйе, шуларның тешләре бик Аның, нык әлбәттә, әйме? Әйе, беләсегез килсә, алдгы дүрт теше аның һәрвакыт үсеп тора икән. Ә. Менә шулай итеп, тоташтырабыз да без аны. Яре, яре. Менә. Эләккән клей. Менә шулай итеп, сызык-сызык кына. Нинди исем кушасың, Динә? Кем исемле булыр икән болар? Ике дус. Менә ике дус була. Берәр нинди әкият беләсеңме тиен турында? Өч кыз өч кыз әкиятен беләм. Бик яратып укый идем кечкенә вакытта үзем дә. Ул бит анда э, әнисе кызларына хәбәр җибәрә ахрысы, әйме? Әйе, әйе, нәкъ тә шулай. Әнисе авырып китә дә. Әйе. Тиен аларга, өч кызына хәбәр җибәрә, әйме? Бар, әйтә, әниегез авырый дип. Өченче кызы. Ага. Икенче кызының да эше тыгыз була. Әйе. Кайта әнисе янына, ә өченче кызы камыр баскан була. Шул вакытта камырлы кулларын да юмыйча, әнисе янына ашыгып-ашыгып кайта. Менә шундый бик тә э, матур әкият иде ул минем балачакта. Аны миңа гел әнием сөйли иде. Әйе, хәзер дә шундый. Әниегезгә булышыгыз дигән сүз ул. Әнисе бик тә матур, әниләрне сакларга кирәк. Аягы, аягы, бер аягы ак төстә, өстен теләсә нинди картоннан Эшләпәсен. Әйе, эшләпәсен теләсә нинди картоннан ясагыз. Шулай ук менә ак кәгазен алсагыз, әле җиңел, җиңелен генә. Шулай ук конус ясыйбыз. Без бүген инде конуслар мастеры булдык. Шулай ук конус ясыйбыз да, ул конусның өстенә эшләпә генә эләктереп куябыз. Һәм безнең гөмбәбез әзер була. Менә шулай иттереп, шулай ук өчен генә ябыштырып куябыз. Менә бит. Әйе, шулай иттерәбез дә. Һәм тигез булсын өчен. Әйе, без аны әйе, тигез булсын өчен, басып торсын өчен, менә бу аягы, аяк э, җирләрендә генә менә монда әзрәк кисеп алабыз да. Һәм инде эшләпәсе менә яссы кала. Әйе, безнең гөмбә әзер була. Әзрәк. Гөмбә Кечерәк. җырга яратасыңмы, Динә? Юк. Гөмбә, мин миннән гөмбәнче килеп чыкмый. Булмады. Мин дә элек яратмый идем, ләкин соңгы елларда Руфия. миңа бу шөгыль ошый башлады. Менә безнең шундый гөмбә, менә гөмбәне нәрсә дип кулына да куйдырып булачак аны. Әгәр дә Тоташтырып. эшләпәсе әгәр дә. Ошса, әйбәт кенә. Әйе. Ә эшләпәсе менә шундый Эшләпә өчен безгә түгәрәк ясарга кирәк. Түгәрәк ясарга кирәк. Бернинди дә катлаулы әйбер юк. Шулай без аны квадраттан ясыйбыз. Түгәрәкне квадраттан ясыйбыз. Мәсәлән, Менә мин моны монда. карап торырга кирәк, чынлап та кул астында түгәрәк булмаса. Әйе, 9 Квадраттан мәсәлән, минем менә 9-га 9 сантиметрлык квадрат булачак. Аны Аннан соң кисәбез. кисәбез дә очларын гына. Түгәрәкләп кисеп алып Әйе. Безнең түгәрәк әзер дә. Циркульда түгәрәк әйбер дә кирәкми. Әйе. Менә шундый квадрат. Аны тагын әле дүрткә бөкләп бер ягын гына кисеп була һәм һәм ул бөтен җир аның бөтен яклары да тигез була. Әйе. Ә без аны менә шулай иттереп кенә без аны куркмыйча без бит аны остарып беттек. Әйе, остарып бетәбез белән эшли-эшли. Менә шулай. Әйе, һәрбер ягын түгәрәклек белән кисәбез дә безнең менә квадраттан түгәрәк килеп чыкты. Бик җиңел генә сул. Аның менә уртасын тамга куябыз уртасына. Түгәрәкнең уртасына тамга билгелибез, дуслар. Һәм һәм менә шундый радиус кына кисеп алабыз. Менә радиус, ул менә кырыйннан ноктасына кадәр менә. Ноктаны эчтән кундырабыз. Һәм менә шулай итеп әзрәк бөкләп. Эшләпәсе әзер дә Эшләпәсе әзер. Җиңел генә, бик тиз генә. Җилем белән, клей белән ябыштырып куябыз. Шулай. Әйе. Менә шулай иттереп эләктерәбез дә. Әзрәк күбрәк бөкләс җыйсаң, аның эшләпәсе биегрәк була. Әзрәк җыйсаң, әзрәк сайрак була. Менә шундый безнең среднячок була. Әлбәттә, әгәр дә циркуль булса, кулланырга мөмкин. Җиңелрәк алай була, алай турырак та була. Ләкин мин менә шулай кулдан гына инде түгәрәкләр кискән. Ә хәзер бу ике конусны бер-берсенә ничек беркетәбез? Шулай ук менә хәзер менә клей әгәр дә начар тота икән, мин чөнки менә кичә маташтым, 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 минем клеем начар тота. Шуның өчен мин аны менә шундый ике клапан кебек әйбер белән тоташтырдым. Бүген дә шулай эшләрмен, мөгаен, әйе. Шуның өчен менә ике яктан менә шундый кечкенә генә тасмалар. Тасмалар кирәк әле. Шул тасмалар белән беркетеп куябыз. Беркетеп куябыз гына, әйе. Алай җиңелрәк булачак, чөнки алай тоташ торачак. Ә менә чөнки клей минем әзрәк начаррак тота шул. Шуны тасмалар ябыштырып. Әйе, монда кайнар клейны да кулланырга мөмкин икән. Әйе, әлбәттә, әлбәттә. Менә шулай иттереп. Безнең ике менәмдә дә хәзер әле начар ябыша. Безнең аның менә эшләпә аягын һәм эшләпәсен эләктерер өчен тасмалар була. Гөмбәнең. Менә ике яктан башта ясыйбыз без аны. Хәзер инде эшләпәсен. Әйе, хәзер өстенә эшләпәсен эләктерәбез. Инзилә безнең кая югалды икән? Хәзер килер, куркма. Менә шулай иттереп. Менә бит. Без югалттык сине, Инзилә. Менә беләсеңме, гөмбәнең менә шундый гөмбәнең эшләпәсе астында элпәләре ясыйсың. Әйе. Элпәләре түгел бу, беләсеңме? Ә элпәләр менә ничек аны юбочка дип аталармы инде? Итәкләре. Итәкләре инде. Итәкләре дип буламы инде ул гөмбәнең? Шулаймы? Итәкләрен дә ясыйк. Әйе, менә шул итеп. Гел ясып кына карыйсы килгән дә, әзрәк менә шул итеп без аны тикшереп карыйбыз хәзер. Килеп чыгыр микән, юк микән? Бу озынрак булды әмма, чөнки менә шунда астан эләктереп карыйсы килгән иде. Әйе. Менә шундый итәге. Бик матур килеп чыга, әйдә ябыштырыйк. Әйдә. Башка төрле аерылып тора инде шуның. Әйе. Монысы да матур килеп чыккан. Мин менә шул итәген генә ясыйсы килгән иде, ясап карыйсы килгән иде. Ничек булыр микән дип. Менә бик матур. Менә кулга кирәк. Эшәттерсәң әгәр аны. Итәкле гөмбәләр ул агулы бит ахрысы, әйме? Килеп чыкты гөмбәбез безнең. Бирәбез безне тиенкәйгә. Тиен менә кыш буе. Безнең тиенебез килеп чыкты. Бик тә матур. Дуслар, бик зур рәхмәт сезнең безнең белән булуыгыз өчен. Дусларыгызга сөйләгез. Бер бөтенегез бергә килегез. Икенче атнада безнең тиздән әниләр бәйрәменә берәр нинди поделка бәлки ясарбыз. Әйе, бәлки менә бер шәп уңыш ясасак, әйбәт булыр иде шулай бит. Әйе. Шуның өчен менә шундый безнең бүген өстәл өстәлгә куйсаң да, карандашларны шунда җыйсаң да, әшеттереп. Линейкаларны да, бөтен нәрсәне дә җыеп була. Менә шундый безнең поделка килеп чыкты бүген. Бик матур поделка, дуслар, сезгә дә ошагандыр дип ышанып калабыз. Әйе, тагын да очрашуларга кадәр килдем, күрдем, ясадым проектына көтеп калабыз. Ә, һәм фотографияләрне фотоларыгызны төшерегез, безнең WhatsApp группасына җибәрегез. Безнең Инзиләнең әзер булды. Инзилә шундый әйбәт, шәп, матур. Алия ханым, сез дә күрсәтсәгез. Алия ханым, әйе, бәлки фотографиясен җибәр. Инзилә шундый матур булды. Сиңа ошадымы? Әйе, әйбәт. Рәхмәт бик зур. Э, киләсе очрашуларга кадәр көтеп калабыз сезне. Сау булашабыз. Сау булашабыз. Сау булыгыз. Пока-пока.